Семейный тормуш турында. Несте ул бәхет без үттек. Несте ул семья без үттек. И сразу күчәбез серьезный вопроска. Ни өчен без ирләребезне яратабыз? Ни өчен ирләребезне яратабыз? Или нинди иребез булса без аны яратыр идек. Булай яратабыз инде. Или тагы нишләсә без яратыр идек. Или нинди иремне мин телим чтоб булсын. Или нинди да, сине уважать итсен. Бер сүзне сөйләргә икебезгә, бер тимон. Бик редко салай була. Таба каршы тормасын дип сөйләгән. Ну сез да, бер теманы сөйләйин, но замышляет үзгәне, да? Яхшы уважать итә, бик яхшы качество. То есть без монда сөйләйбез бит ирләр турында, потому что без монда хатыннар күбебез монда. Күбегез. И потому что кашан ир кешене уважать итә, то хатын аны ярата башлый. Анын уважениесі не да проявляется. Любой затта, заботада, да, элементарный заботада. Все битти. Башычатны хотя бы цитарамон китере, да, ол уже якш. Аннан не есте? Внимание, да. Внимание, ол уважениега керамен, ничего уйласыз. Керамен? Уважает, значит, анаргал не безразличный, да? То есть анарга был посторонний киши түгел. И, соответственно, уважает и внимание добира. А внимание, нинди внимание? Узганда не атсен или ярактан барганда таныс? Например, алашага баргандар үлән чабарга, и атяклар бите, катнайында атя, можно мы яныңда минде барам, тия шермен ход. Вот внимание бите бит. Бу якшы хәзер. Бу якшы хәзер иребез утырды камазга, фурага. И арттан сиршунда, и янда куяным, можно мы инда сине белән барам, тия шергә булышырмы? Да. Внимание, уважение. Внимание гоняйся кире. Нидер ишкегез кели, нидер чтоб ул ишләсен, или несте периодически ниндидер знаки бирсен, ничек внимание да. Потому что бу терминны нәк без күбрәк крутим, потому что шунарга була в конце дәрестә сөйләрбез. Ну, процентном соотношении разводлар була шунарга була. Но, по крайней мере, кызның аргументы шул, что внимание юк. Ну, аны изучать керек, не ясты, каян, нинди внимание. Шуннан без белгебез дә кили. Нинди внимание, чтоб без тоже ирләр аңгарыек, та и монда ошибканы не допускали. С чувством с чувством юмора. Тоже интересное наблюдение заигрывать. Ну, да. Было общение, да. Общение обязательно керек. Общение булмаса, ир белән хатын савана, без аны сөйләгән идек. Ир белән хатын да, дус та и берчесе общение булмагач савана башлый. Общение булгач кешедә теге глубинный темалар кузгала. Общение тиеш үтәргә кая, соответственно, анда түгел, монда алан килде, шабыша, монда кычкыралар, анда общение була алмый. Анда просто утырасың, ашыйсың да дальше эшләргә китәсең. Общение тиеш булырга кая, ну, обстановка соответствующая, и, ну, булмасын, кемдә тартмасын, нитмәсен, утырасың да хотя бы бер ярты сәгать, 40 минут, просто утырып общаешься. Вот ул бик яхшы отношение көчәйтә. Общение, внимание, уважение. Тагы нәстә? Була шул бытовой вопросларда. Вот бу бик вопрос серьезный, потому что авылны айта алмыйм, мондай вопрос не сталкивался, но үзгә төшләрдә бар опыт иде, үзгә регионда да в качестве бите как ниде булдык. Ну, семьяларны булыштык восстановить көбек, тыңладык ир белән хатынны. Күп вакытны обычно бытовой вопросларда ир булышмый. Ну, допустим, не статик.
Ну, висмында зависит, это возможность болса, да, ирлер забиты, ишлери бар, допустим. Но если бар үйде тора и булашмы, допустим, кадр барырга или зур груз күтәрергә, допустим, катны 50 килолык капшетны көчкә тарта, примерно ире үйде и аны белеп бетәшетме, ул, конечно, кирәк булышырга. Потому что ул, да, ул синең катның, син аның саулыгын саклыйсың, и ул катын аны воспринимает как безге одно целое, безге булышал. Ул анарга кире. Внимание да, анарга уважение да кире. Бытовой вопросларда булашу по мере возможности. Бик актуальный тема, кстати. И на этой почве тоже бар какой-то процент развод. Ну, шундай аргумент бирәләр, что булышмый, итми, йөрөтми, бакмый, мин үзем йөрим, анда мин багам, ланны да багам, арада багам, бире да багам, тегенгә дә йөрим. Аны да излим, а ул миңа берни дә эшләми, и мин чувствую, мне не нужны кеше, и мин арадым, и вообще миңа кирәкми ул кеше. Виз башланын ястәдән үләнәтте кеше иргәчегә яратып, сокланып, виз яхшы же бара, виз нормально, но ниндидер вопросларда кеше, банальный вопросларда, просто безнеки фикер, караш, к сожалению, күп вакытта не совсем правильно. Без уйлыйбыз хәзер без үләндек по любви, мин аны яраттым, и ул ярату булыр качанга тәки? До конца булыр. До конца мине яратыр катным, и до конца мин аны яратырмын. Алай була алмый. Вот такай ул яратулар обычно 3-4 ай, кемнеки больше, и аннан подпитывать итмәсәң ул отношенияны, ул просто сылана башлый. Просто бер елда әзерәк сылана, 5 елда уже вусига сылана, бер багасын 10 елда уже физически шундай физически гына күрешәләр дә и все. Эмоциональный тегендә общение, бер-береңне поддержкалар булмый, потому что ул подпитывать итмәгәнгә күрә. И, соответственно, аны кирәк всегда подпитывать итәргә любой отношениеда булганда. Вот, банальный пример, качан уд еланасын, сүнә башлый, и син же көтмисен ул тагы учак кабына да мин елана. Мен шугәч аркаң ушыда барып тагы тыгасын, утын булмаса акчага утын алырга табасын акчаны уелын телисен, аңлыйсыңмы? Күмер табасын, күмер булмаса үзгәсен табасын, ул елылык. И кеше арасында да елылык бар. И шуны просто поддержать кирәк. А ничек поддержать? Аны һәрбер семья үзе белә. И без как бы тырышабыз просто направить кына. Без һәрбер семьяның потребностьларын айта алмыйбыз, кем ничек ярата и кемгә ничек комфортно. Тагы нәстә бер-икене алабыз. И все. Эхи икән сезгә кызлар, әз кирәк. Да. Да, критиковать итмәсен кирәкмәгән затларга. Дөрес. Китерә. Мин монда килдем юлдан. Син вот ничек киттем кухняда, и килдем таки кухняда. Ызба бардак, ланнар йырлый, берни эшләмисен дә. Обычно эшләй, да? Кыз катын ул кухняда йөри, нитә, потому что ул эш күренми на самом деле. Ул ха күтәрә икенче секунд, аланы төшерә, 3-нче көн килә, нитә. И ул була алмый да. На самом деле шундый вопрослар тоже возникать итә. Катын кызның эше күренми турган, но ул иң важный, иң бик важный зат. Иргә дә и аланнарга да. Потому что аланнар аны уже зур возрастта күрер ул катынның шул эшен. Просто сразу күренми ул зат. Укыту, тырышу, еву, анда багу ул сразу күренми. Ул күренә, что кеше занимается не белән. Ну, эшләм. Шундан самый кеше бер зат, что кешене куша, тырыш имеш кешенең ситуациясына багарга аның күзе белән. Мин үзем күрәм бу вообще ерунда, и миңа бу вообще бесполезно. А мин тырышырга тиеш аның күзе белән. То есть ул ничек уйлый бу затны. Если ул аны яхшы күрә и бәяле күрә, значит ул шулай. Шуннан һәрбер кешенең разный караш.
Аталар ир белән хатынның карашы разный шенме? Смотря инде возраст. Шеннан катын кыз аталар каян уталар? Венерамы, Марсмы? Но бу шулай инде атал. Аткым келе алар үзгәрче уйлый. Вот реально мен сезгә айтам, сезгә имеет в виду, виз ирләргә дә в том числе. Кешенең син вот реально вот кемнеген беләлмисең, ну, может 5-10 лет кирәк. 5-10 лет, вот ышаныгыз. Минем таза опытым юк супружеский тормышта. Шуннан дальше мин айтам. Ну, кешене син так и белә барасың. И чем больше она аңлыйсың, тем больше год за годом яхшы качестволары ишеге бара. Ышаныгыз. Вот чынлап кеше оказывается елдан-ел яхшыра бара. Наоборот түгел. Но аны просто анын карашы белән кирәк багырга, үзеңнең карашың белән түгел. И аталар женщину надо понять, аны вообще не надо понять. Юк, просто кирәк ми понять аны. Син все равно аңламыйсың аны. Юк, син аңламыйсың аны. Шуннан вот ничего аталар взаимоуважение булды, да бер көн аны шулай, икенче көн шулай, өченче көн елый, дүртенче көн булай, анарга бер атнадан соң шуба кирәк, шуба биткән, үзгә зат кирәк дигесе, но и аңлый алмый. Ир таки башы теткән аңлагысы килә теге ви башы тетеле. Просто аны кирәк оказывается аңламаска, просто бер-береңне табырга взаимоуважение, бер-береңнең шул бер сүзен, бер сүз булмаса да приблизиться икеңнең дә бер теләкләре белән дә и все, и весь нормально була. Ничек? Вот ничә яшь сезгә? Ничә яшь сезгә? Да. 73 яшьлек апа ата. Бер ирнең бер ягы мамык, икенче ягы тамык. Но баксаң дин буенча да, если ирнең ризалыгы булса, то абарат хадислар, если ир ризалыгы булса, хатын үзенең 5 вакытын укыса, үзен сакласа, то җәннәткә кирәк каян нинди ишектән тели. Уже бик зур, то есть ирнең хакы тоже монда бик зур. Но опять-таки шул мамык ягын табырга кирәк. Вот именно тамык ягын эзләмәскә ирнекен, мамык ягын. И шулай эзләп табып, кеше бер-берсен аңлап, сыйл безнеке шул семья белән бергә җәннәткә кирергә. Балаларыбыз белән дә и үзебез белән дә. Үзебез балаларыбыз, потому что без кирсәк, безнең бар возможность шафаат кылырга балаларыбыз өчен. Балаларыбыз кирсә, аларның возможностьлары бар безгә дуа, шафаат белән бәлки шафаат кылырга. Шуннан ул бик важно. Ул семейный тормыш просто тормыш түгел, как яхшы провождение тормышына. Ул Алланың ризалыгына итә торган кушылу. Вот шулай булса, Аллаһ Тәала бирә бәрәкәт. Тагы последний на алабыздан инде и темабызны башлыйбыз. Борынгыларның күп ниләре иде. Ата-әйбеләр Ümər tögül küpe, var bazlığı, var sazlığı, var batkatlığı, var kuyu ormanlığı. O çıla bezgan kapaydılar. İmişte sabır edip taraydı. Опять sabırlığı. Mama gene şedasan diye, tamı gene da şeda. Çıla etaydılar. Ну да, ну тамыкка Алла сакласын шеда булмый. Шуннан хотя бы взаимный выгодный условия кирәк табырга. Аңлыйсызмы? Уступкага бара хатын да, уступкага бара ир дә. Если хатын уступкага бара, допустим, аның 10 теләге, өчесен ул уступает, едесен эшли, тели примерно. Ирнеке тоже может теләге күп булырга 10. Ул тоже өчесен, допустим, уступкага бара. И требовать только сабыр итү катыннан тоже дөрес түгел. И требовать только ирдән тоже дөрес түгел. И хатын да сабыр итә, и ир да сабыр итә. Сабыр ниястәдә заключается? Һәр береңнең хакын белеп, Алланың ризалыгы өчен, бер-береңне кушар өчен, взаимный тормыш өчен ниндидер син теләгеңне төшерәсең, потому что аны эшләп булмый. Ниндер теләгеңне төшерәсең. Или ниндер бер желаниеңне
багасын, вот син же все равно уйлысын, ирең эшлиярмы, булдыралмы, алалмы, и, соответственно, син требовать таитмиси. Ну и что үзгә катын кызлар да, может, шылай, былай, ну, аларның үзгә возможностьлары. Но синеке шундый возможности. Син үзең сайлап иргә чиктең, кем дә сине көчкә бирмәде, и ир тоже сайлап үләнгән. Шуңа күрә бер-береңнең выборын уважать итеп булган кайбер затларда уступкага бару шул семьяны тоже тота. И тагы бармы Нияста? Нияста өчен без ирләрне яратабыз. Үзебезнең щедрылыгы да бит. Эх, щедр ирләр яхшы. Эх, щедр катыннар да яхшы бит. Да. В общем, biz аңладык. Основной Нияста biz яратабыз. Siz яратасыз ирләрдә, biz дә шунарда участвовать итәбез. Кроме как без тагы бер-ике затта. Кайсыга сез бакмысыз. И шуннан уважение. Если на самом деле ир хатынын уважать итсә, то хатын ул ирне ярата башлый, уважать итә. Бакмый аның кесәсенә дә, бакмый аның социальный статусына да, бакмый аның, допустим, бәлки күркенә дә, бернигә дә бакмый, но хатын ир бирәлсә шундый әйбер, что катны анарга важный, ул катнысын уважать итә, ул аны защищать итә, ул аны постоянно аны өчен горой стоит. Шылай ир бирәлсә, считай 80% уже бар. Ул безнең динебездән килә. Но и обратное, хатын күрсәтелсә иргә, что ире аныкы кирәк, важный, то иргә в принципе практически бернидә кирәк. Сам основной зат хатын иргә хатыннан кирәк, ул хатынның значимостен күрсәтү. То есть, допустим, мин как ир, мине семьяда беләләр, что мин кирәкле кеше, значимый кеше. Если миңа семьям шуны бирәлә, если мин сизәм семьямда, что минем семьям миндә нуждается, мин значимый, и то ул ир ышаныгыз виззатны таба. Виззатны эшли. Ялкаулыгы да югала, виз эшне эшли, и виз зат белән занимается кирәкле затлар белән. Потому что ул анарга бик каты стимул. Ир аттегот ул цель куя, ул побеждать итә. Если ирне кирәкми дигән шундый урында куйса хатыны семьясы, то иргә бик авыр була. Күп вакытны, к сожалению, әниләр, балалар воспитаниесына кайтсак, әниләр үзләренең малайларын шылай эшлиләр. То есть, әни үзенең малайына аңлата, что син никто, синең кирәң юк, син кем дә түгел монда, аңлыйсыңмы? Если малай шул затны сизсә әнидән, әни анарга катын кыз. И аңлыйсыңмы? Я ул просто сына башлый шул кеше. И үскәч тә шундый модель булса хатыныннан, ну, периодически хатыны күрсәтә анарга, что ире, ну, не важно. Ничек можно күрсәтергә хатын иренә, что не важно? Ничек? Ну, допустим, ир керә эштән или любой заттан сразу ничек вот ыланны аттык. По большому счету, күп вакытны ирләр тоже как ыланнар кебек, просто аталар от зуралан имеш. Ул тоже урнысы бар анык, бусе юк түгел. И кашан кеше керә, сразу анарга яхшы каршы алалар, соответственно, белә ул же киткән семья нуждасы белән подчеркивать итә аның затларын, шундый достиженияларын. Ир сразу нуждает итәлә, сизә, что анарда нуждается, и тагы да шаныгыз тотына эшләргә шул семьяда. Көне-төне тотына шул семьяга виз вакытын көчен бирергә. Да. И әгәр дә шул зат булмаса, ирнең мотивациясы югала. Просто ир, бак, аталары ялкау ир имеш. Или ялкау кеше. На самом деле ялкаулык, скорее всего, вообще юктыр да. А бар отсутствие мотивации. То есть ни өчен эшли ул.
ялкаулык ул организманын реакциясы, что если анын эши эшленсе, бесполезно эши аныкы, аңлайсыңбы? Шунан ялкаулык баса кишини. Если кишини чувствует, он не нужный, допустим, вот обществода не нужны, семьясында не нужны, ошонда не нужны, вообще не нужны киши. И ул киши все кулаяк түшә, ялкау була. Ялкау булмый, ә ул ойлы, если даже мин тырышсам бу семья өчен, тырышсам бу авыл өчен, тырышсам бу өммәт өчен, все равно минне эшемне эшкә куймыйлар, и организм әйтә, син лучше эшләмә, лучше энергияңны копить ит. Вот реально әйтәм, ул көне-төне еллап энергия копить итә. Удав кебек, калорияларны копить итә. И шундан киши на самом деле шунды зату. И опять-таки тоже айырылуларның бер сәбәбе, но уже вакыт үткәч бересе, что буквально теге көн бер ир кеше айта, мин телим имеш, чтоб мине вот катнам имеш, ну, шулай каршы алсын и белгесен, что мин кирәк имеш, мин имеш эшлим имеш, шулай айта, мин любой төшкә барам имеш, ну качан имеш киләм теге кислыни, шундай ощущение, что тагы моно китердең соң үзгәне алыр идең, аңлыйсыңбы? То есть эшенә недовольным. Китерәсең бер куртка, үзгә тагы шуны алдың, китерәсең бер машина. Ну, обязательно, мин әлдә аны сөйлим, как вероятно, хави сөйлибез. Ул әйтә, ир ул сөйли. И, соответственно, иргә авыр була. И әйтә, хоть не китеремеш монда ниләр түгел. Ул следующий раз китерми башлый, аннан үзгә уже проблема башлый. Ә качан имеш мине шулай каршы алалар, ценит итәләр. Не обязательно теге күрсәтергә, что Алла каршында биергә йөрергә ценит. Ә именно просто күрсәтергә, что бакыз әтиегез бөгөн төн ката йокламады безгә, аны китергән, аңлыйсыңбы? Все. Ир вот туда. Үсә бара, икенче көн ул тагы китерә 2 раза больше шуны. Аңлыйсызмы? И кирәкми иргә вот син эшләмисең, бак күршеләр байды, син әлдә дә ябаймадың, күрше машина алды, син әлдә дә алмадың. Давай тизгәнә, давай. Шул зат ирне просто сындыра. Ир алай не устроен, алай иргә бармый алай эшләргә. И совет, если ирнен шул нидер теләсәгез ирегездә алыштырырга и акцентируйте внимание анын яхшы качествосына. Допустим, щедрость айтасыз. Ирегез жадный, допустим. Бер ни дә алмый, чәчәк тә алмый, икенче көнгә әпәйне ошозга ала теге. Бер ни дә алмый, семьяга нетми. Ә синең ачуың килә, семьяга аланнарга кирәк. Нишләргә монда? Айтасың иреңә, килә дә, допустим, китергән. О, бак нинди тәмле әпәй алды, машалла, бак нинди тәмле әпәй алдың бүген син. Ул аңгара, икенче көн. То есть, ниясте анарга недостаток, син наоборот анарга бирәсең шуны. Бак нинди әтибез щедрый, бер әпәй китергән төнәгене. Но он вроде бы кызыклы, но на самом деле он аңлый, аланнар да аны аңлый. Ниясте может семейный тормышка влиять итәргә. Иң беренчесе ниясте контроль. Контроль кем ягыннан? Кыз ягын, катын кыз ягын. Ир ягыннан контроль килешә. Вот в порядках разумного контроль килешә. Но анарга контроль айтмыйсың, ә как кайгырту. Это катыңны кайгыртасың. Кая, төнгә калган, пуздамы түгел, киләләме. Как бы шул затларны. Ә контроль чрезмерность тоже авырлык китерә. И контроль обычно булса, если катын ягасыннан, ничек может контроль булырга? Акча күпме файда калган, таки ирдән нитә, виз белгесе кили. Иренен семьясын белгесе кели, имеется в виду әниенен семьясын, иренен әтиен белгесе кели, не белән бутыла, нәгә ул бой, бабасын белгесе кели, виз белгесе кели, чтоб контрольда булсын, килдә ниясте бу, улысы ниясте, тегесе. И шулай контроль итәргә, колеслар алдың машинага, күпмегә алдың, анда, ушызракка таба алмадың, что ли. Аңлыйсың? Ул по идее контроль була ирне, ә иргә ул бармый. Ир контрольны яратмый, и ул дөрес тә түгел. Беренчедән кызга, катын кызга үзенә авыр була. Потому что контроль Аллаһ Тәгалә бирмәгән катын кызга андай айтмыйм компетенция, но
андай вазифа бирме. Если чем это проще катын кыз. Ышаныгыз күп вакытны катын кызның айыбы бар ирнен азывында. Беләсезме ничек? Ну, допустим, без сөйләгән идек. Иргә чыга кыз, и кыз виз затны өстенә алына. Беренче көннән үк ул идәндә юган, халында белгән, анда да ирендә мунчада барып чапкан, үзгәсендә эшләгән, арада кергән, визде yetkән, багасын сыерларны да ашаткан, арчыганда суларны да китергән. Катын виз үзе эшли. Бер көн шулай эшли, 2 көн шулай эшли, бер атна шулай эшли. И ир-янтыктан бага, машалла. Да, и нигә, и вот шаныгыз, ир уйлый, нигә миңа напрягаться, если виз готовы монда. Мин давай җимешләрне генә ештырам. Аңлыйсызмы? Шуннан кызның тоже үзенең айыбы була шундый эшләрдә. Аңлыйсызмы? Да, адәт бар иде бездә, илки килен, соответственно, ул как основной эшләүче иде. Да, основной эшләүче. Но ул вакыт үтте, апалар. Хәзер үзгә вакыт. И килен дә ул кемнеңдер кызы, онытмагыз. Аның да хакы бар. И кемнеңдер ул сеңгеле, кемнеңдер анукасы ул. Алай түгел, что алдың киленне, ул минем собственностем. Синең үз кызың да, үз родной кызың да, малайың да синең собственностың. Тем более килен чужой кеше, аның үз хакы бар. Анарга уважительно кирәк относиться. Ул да аны аңгарада уважительно була. Аңлыйсызмы? Ул әманәт все-таки Алла каршында кешенең кызын син багасын. Әти аны 18-20 ел бакты, и сиңа бирде отыма. Пожалуйста. А син бакмыйсың примерно. Или рәнҗетәсен хаксыз. Анда бите. И соответственно, динебез алай кушмый. Син бактылар, значит, шуннан баккыз безнең динебездә вот алимнарның сүзләре бик шундый поучительный бар. Шуннан даже үләнгәндә дә әйтәләр. Үләнгәндә дә факыйхларның сүзләре, үләнгәндә дә или иргә чыкканда да желательно кемгә чыгарга? Кызга? Примерно берди уровеньдәге. Аңлыйсызмы? Примерно берди уровеньдәге кызны үләнергә или берди уровеньдәгегә чыгарга. Потому что теге может әти үстергән аны әти бер менталитетта, байлык менталитетында, и ул чыга ярлыга примерно. А ярлы может быть үзгәлче воспитан, аңлыйсызмы? И ул байның потребностьларын үтәлми, потому что малай шундый семьяда булган. И килеп конфликт может булырга, потому что кызны айыплый алмыйсың, потому что алар шундый семьяда булган. И сине дә айыплый алмыйсың, син шундый семьяда. Монда если шулай булса, то кыз белән малай утыра сөйләшә, калякать итә и договаривается ходом открыто. Миңа шул ошамый, безнеке шулай иде, монда шулай, ну давай безнеке шулай иде. Тиха гына бер урта мнениегә тиха гына киләләр. Шуннан факыйхлар әйтә дә желательно. Динебез буенча динебез куша, хоть ничек статуска динебез бакмый, аермый. Но факыйхларның кайбер китапларда шәйләнә сүзләре үзе бер дирәк уровеньдагыны үләнү или иргә чыгу. Үләнү может быть. И шуны тоже кирәк, ну, багырга, аңлыйсызмы? И авыр ул хәлләр безгә киләчәктә шул затларны бетә, ну, бакмасак, үзебезгә можем авыр айтырга. Ага. Да, дөрес, нитәлми, афуйт, просто чыдый алмый, реально. И тем более әлдә поддержка булмаса. И әйтәләр, бу азган кыз имеш, бу бай кызы, аздырганнар моны, и айыплыйлар. На самом деле, айыбы юктыр. Ну, причем ул, если ул әтияне янда үстерди, Алла биргән рызык, аның нинди айыбы? Вовсе юктыр. Просто монда взаимопонимание кирәк. Шундый фикер тоже факыйхларның сүзе була. Или атялы бу сен инде лишний сорыйсың. И вот бу шундай бите яшьләрдә дә шулай туры килгәне бар сүзләргә. Типа катын требует шуны, нәрсәне Аллаһтан йөкләмәгән даже нигә ирнең өстенә. Вот шул бите. Например? Ну, білмеймін даже. Ну, любой не булса, может кем булса булашыр.
норковый шуба, допустим. Да, ну безде актуально. Если умер бой кигенler курткалар, например, весенняя куртка вообще yok, например. Да, ну түрлі. И ирбете, ну как бы довод китере, доказательство, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Бете син Аллах телемига юн эмеге узакна син требуешь. И в итоге кыз-то уйлы, что ну ничего, ну нормально на нинди инде. Ну да, ол илешкен. Шул вопрос танышек. То есть место норма. Норма не стел, допустим, да, кемдер шуба соры, кемдер машина соры, кемдер үзгене соры, ир, соответственно, может алалмаска, может алырга. Но опять-таки, мында икисинен арасына взаимопонимание катя. Если, допустим, кыз илешкен определенный уровень, допустим, алар айына, ну, атег 100 000 расходга чыгаралар. Ну, аларны поездка, ары, киене брендовый киемнер примерно анда. Батиннар 1000 сом 1000 түгеле, 8-9 миңлек батиннар ала. Аңлысызмы, кыз өмір бу илешкен шундай тәртипке. Ол барха, актуально, ол көп вакытны. И, соответственно, ире ол затларны бирелмей. Если бирелмей, то, соответственно, да, требовать булалмый, если ол бирелмей. Но если кыз үз акчасына ала, допустим, то, пожалуйста, алсын, если үз акчасы болса. Но если ир, допустим, биреле шул затны и бар возможности, то, пожалуйста, берненде проблема юктыр. Шунда иште. Но она опять-таки утырыга да сүләргә. Вот виз кеше аңлый. Вот ярлы да, бай да, кызы да, ире да, висесе аңлый. Просто кирәк бер-берин белән сүләргә утыр. Былай түгел, анда син чумында анда ланнарыбызның учебасын еле-еле оплачиваем, син мында шуба сорысын, уятың бармы, ка син вообще инде обнаглела. Алай авыр аңгарырга кызга. Просто утырыга була, вот шайда шылай. Просто иногда шанагыстеги кыз, ну, уйлый алмай, шунны может булыр. Шуны айтасың, бак, безнен аланнарыбыз, ну, мин тырышам, ну, Аллах Тәала миңа бирми бите, допустим. Ете анна безнек ашарга, ишәргә, ну, мин бите тырышам, ну, на данный момент без ала алмабыз сиңа шуба, или анда тагы не булса. Но, иншалла, мин сине уважаю, синең потребностьыңны мин ценю. Килер вакыт алабыз, иншалла, шубада алырбыз, визатны алырбыз. Но хамин ала алмайм. Реально шай может буларга. И просто ишла аңлатса, мин думаю, хатын аңлый да, и аңлаган өчен ул сәвап ала, и все, шунда может буларга. Шунда ситуациялар була. Просто кирәк, вот мин шулай айтам, если син кишене яратасың, уважаешь, син простишь анарга. И ул да сиңа простит. Если сине ирең ярата, или син катыңны яратасың, ул хот нинди ярлы баянда статусы булсын, хот нишлә ул сиңа уступкага бара. Потому что ярата син, уважает син. Просто атабы шул затны табырга кирәк, ирдә дә хатында да ниясте заставляет уважать хатынны, и ниясте заставляет уважать ирне. Вот шул затларны эзләргә кирәк. Ул күп түгел, 3-4-5 кенә. И шул зат булгач, шаныгыз аннан уйларсың, бак, ниясте мин сөйлейдем, вот ни требовать итәйдем деп, үзең дә көләрсең, шул барьерны узгач. Ну, аны, соответственно, кирәк өйрәнергә, итиха гына практиковать итәргә. Авыр, да, хатынга да авыр, иргә авыр нидер хатынга сүләргә. Хатынга да может авыр, как бы, ничектер шулай, ну, иләшмәгән сүләргә, атырга, ну, кашан башларга кирәк. Но тормышның бәхете вот шунда утыкы. Пәйгамбер саллаллаху примерен күп китердек, ничек анарга айтайдылар, кемне син яратасың? Пәйгамбер айта Айшаны. Пәйгамбербез оялмады атырга, катнын ярата. Әнәк без ирләр айтап оялабыз атырга. Типа айтмасын, үстеңә менгездең инде, тагы инде яратырсың. Оялу, потому что ол шылай булган, иләшә, ир бер айтмый, ике айтмый, Алласы асын әлдә картлар күрсә, катнын айта, мин сине яратаман да. Ну, үсе да картлар вообще айтыр теге. Да, егетләр, менгән. Но шондай может булырга. Но на самом деле ол неправильно представление диннике булган. Безнең аябыбыз юк, что халык шулай торганнар.
Но без хотелебез диннен китерерге. И ул бар безнен факты, примеры, пожалуйста. И пожалуйста, шулук кем картлар барып атсаң анда мен сени яратам. Үзүк изери. Үзүк изери ул просто худы. Үзгелерге телеми, как бы шунды. Потому что ул тели де кушмаганнар, оят булган, и ул наятым үскен, и хазир вакыт белән авыр аны перебороть и атерга. Аңлайсызмы, ул бик титанический труд кирәк и серьезный көч кирәк, чтобы аны признать и работать над этим. Анарга бик күп көч кирәк. Көч аларга сез беләсез ничек. Без дә беләбез ничек. И ирләребез дә иншалла белә ничек көч алырга. И все. Шундай безнеке бар. Так, контрольный оттек соперничество. Соперничество ир белән вообще ярамый. Такая, бу күп касается катынларга, кем соперничает ире белән. То есть аны белән бер тигез уровеньда булгысы кили. Бага анда ирен типа үзешә үскәе берми, лишний сүз айтмый, яхшылык ату азыр ире. Аны белән берче бага контролировать итә. Иренен уже частный эшләренә кирә башлый, нитә башлангысын ул соперничество атыла, ул дөрес түгел. Основной вот цель достигать ул ир кеше, ул бара, ул добытчик, ул йөри, аңлыйсызмы? Хатынны Аллаһ Тәала яраткан соперничествога түгел. Все равно ир белән хатын икәү соперничать итсәләр, как бы хатынның инициатива булса, хатын все равно еңдерә. Если ирнең инициативасы булса, соперничать ир еңдерә. Шуннан юктыр анда вот бер-берсе белән. Күрергә бер-береңне как милость, источник көч и Аллаһның ризагына етәргә и все. Аннан намеклар, короче, без намекларын аңгармыйбыз. Ирләр, бакыз, ирләр намекны аңгармый. Алай түгел, вот анда куяның Мәрьям да инде шуба алган инде. Хәзер статистикалар бара. Анда ул лаукада миңа смс килде. Вроде хәзер саттың техникаңны да. Так и киләсен. Ирләр шундый кешеләр кайса кирәк турга тергән. Миңа шул зат кирәк. Бар, миңа шул зат кирәк. Или атерга булышмый да ятып тора. Атерга кирәк. Булыш, пожалуйста, кишиләрне куярга. Примерно әйтәм. Булыш, пожалуйста, капчетны куярга. Булыш, пожалуйста, диванны төртәргә. Диван анда авыр. Кирәкми анда атерга. Селкәсен дә анарга багасын шу. Ул аңгармы, ятер, если получается, төртсен, пожалуйста. Алай булмый. Атерга. Булыш, пожалуйста, миңа диванны еш кытырга. Если кыз шулай, катын шулай эшләсә, сорый алса иреннән нәсте аны эшләмий, о помощи, то ир аны оценит итә. Ир может первый който булырга, но аннан всегда ул булышыр катнына. Тегү что катын тоже үзеннән тоже күп зависит шул темаларда. Нигә без аларга да өстеңә загрузить итәргә. Тоже багырга кирәк. Не остане можешь, а не остане не можешь. Аннан намекларны әйттек аңламый, худан турук айтасың и аңлыйсың, тиха гына сөйлейсің. Грубы формада түгел. Диалогны әйттек, обязательно мен советую, ике атнага бер хотя бы ирең белән утырып сөйләргә. Просто отдельно, ылансыз, тавышсыз и үзгә фикерсез. Өстәлдә, кемдер машинада утышыга, кемдер кадр бара, пожалуйста, утырасың и просто сөйлейсің, просто разговариваешь. Да, эшеңне бушатасың, син анарга сөйлейсің. И шул зат ир белән хатынны бик катын итә. Вот такой көч ясы бик каты. Булай сөйләй алмасаң, физически булсаң, ул надоедает. Честно слово, надоедать итә тормыш сиңа. Потому что синеке физически килде, китте, арыды, ятты, турды, явынды та китте. Юк, именно эмоциональная близость, вот такая сөйләү, бик яхшы, бик яхшы көч. Оны бу ирләргә вис совет. Так что давайте практиковать итәбез бергә. Аннан открыться кирәк. То есть ачылырга, иреңнән скрывать итмә чувстволарыңны. Иреңә сөйлә яхшына, аңлат, нәрсә син чувствуешь, обиделась син белмәндә,
яратасың сен аны, вот бүгін ыланларым шылай ішләді, беген ішіп теге обидно болды. Ыланың нендедір затын сөйлесін. Ешіңді тұтма, сөйле иреңе. Ирең стиха гына аны иншалла поддержит. Да, но көлдегі сізнен возраст ал, конечно, не принято иди. Сізнеке yok idi, анда ләшшә иди сізді. Но ол дұрыс болмаған. Хоть не болсын, ол дұрыс болмаған. Мен қазіргі нелерге айтам, өзі бізден возраст, бізден яшьләр өтікай көп проблемалар шулардан келі. Да, шулар барсын, и тағы да яқшы барсын. И вот такая просить помощи, что помощь теге сорау оят түгіл. Бізде илкеден илке воспитывать итайдылар шылай, что үзең ішлі, сорама кешеден, атерлар слабый бұл. Аңладыңыз? И кеше үзе ішли, бара ішли, биртеле, ну, кемден де помощь сорай алмай. А кыз кеше уже все равно ирге карата слабый физически. Хотя психологически қатыннан не? Теге психикасы қатырақ. Шуннан ир білен қатын талашырға тұтынса, ир еңдері в любом случае. Шуннан керек ми қатынлар білен талашырға. Ол еңе все равно. Да, түрлісі бар. Вот. И оялмаска нидер булашу болса, если сиңа помощь реально керек, то сора, оялма. И аланларыңны да өрет. Помощь керексе, пожалуйста, сорасың, ол оята юктыр. Кеше ошибается, кеше слабый, кеше шунды, чтоб кешені оялмасын, кешеден помощь сорарга. Но вкратце безне кеше ол, основной затлар вот такая безне куша турган, и основной затлар айрыла турган. Атя біз вот болды көп семьялар, вот яшьләр, ну, әлді аланнары да юктыр, айырылалар, и бітті кыз яга аргументирует, үс сүзен, малай яга үс сүзен, но кыз айтя, что внимание мен көрмәдім иремнен, малай айтя көп телі емеш. Вот, нешлерге? Вот шунда нешлерге? Да, кыз внимание тели, малай айтя көп тели. И мен уйлым да, в принципе, как бы банальный давает, но кеші айырыла шул заттан, просто семья тетілі, все. Семья тетілі не істеу, наверное, белмей кем Алла сақласын елетмеген. Ол катастрофа имеется в виду, керексіз айырылу білен айырылсан катастрофа. Әне әтиге да, канинага да, аланларға да, руларға да, висесіне. Вот, шундан, если бар возможность кушаларға, но если югинде бір нешекте бола алмай, то анда бар таляк, кайсы весь диннен как бы условиян соблюдать итеп, дусланып дине без айтат, талашып балта пашак түгел, айырыласын кирәк, яхшыгына үз хакларны нетеп, алып, биреп, просто как друзья расходитесь. Вот шул дине бездә бар. Но ол крайний момент, до этого кирәк просто ебәрмәскә. И ышаныгыз, който кеше юктыр шунды, вот все минем катным анда шәй җылан багалмыйм да. Юк, анды булалмай. Кеше виз кеше яхшы булалмай, и кеше който булалмай. И теге айта ирем анда все шунды мин бетте анардан койшы дөнья үзендә кеше. Ул кемгәдер яхшы, аңлыйсызмы? Значит, ул яхшы, просто шулны табырга кирәк. Кешенең яхшы качествосын и кешенең яхшылыгын табырга кирәк. Тапсаң, үзең танасың, айталар от катын кыз ул күмер көбөк, бу безгә ирләргә күмер көбөк катын кыз. Если сен дөрес тотасың, аны сине йылыта, яхшы сиңа була. А если сен аны дөрес тотмасаң, пешерә, барюкаңны яндыра, үзгәңне яндыра, аңлыйсыңмы? И ул шул бар да, и шуннан безгә ирләргә дә кирәк ответственно относиться и уялмаска изучать итәргә динебезне, ничек пәйгамбәрбез торган, ничек ул обращаться итергән хатыннары белән, ничек аланнары белән, литература шул темага укырга и практиковать. И синең катныңнан уже күртлерәк сиңа артык кемдә булмас, мин шулай уйлыйм. Лучше үз катныңны үстер, яхшы гына чәчеп, матурла, и ул сиңа яхшы булыр. Уйламаха, айырылам, үзгәне беләнем, ул тагы да яхшы була. Юк. Анды, в принципе, булганы юк. Кеше үз-үзеннән кача алмый. Шул безнең. Ну, на самом деле, бик күп монда язган, бик күп тезисларны уже вакыт безне кыса. Ясту безнеки 50-дәме? Ясту качан? 54-тә. Тогда бер-ике вопрос алабыз, и как раз ястуны укарбыз. Да, акшамны укарбыз, Алла кушса, и китәрбез.
Вопросларыгыз? Бәлки кайсыгыздыр ойлый, шунды хамында звучит яхшы, круто, приятно, виз яхшы, үгә барасындаха. Yok, ол нормально. Вакыт кирәк, вакыт и терпение. Вот шунда кирәк сабырлык. Сабыр нигдән итәсен, ни ул сабырлык? Сабыр итәсен хәзерге как бы теләгеңне басып, киләчәктә күбрәк алырга. Вот ул сабырлык бул. Шулай бәла килсә дә Аллаһ Тәгаләнекенә сабыр итәсен хәзер, кирлешмән сүзләр әйтмәсен, потому что киләчәктә Аллаһ Тәгалә сиңа тагы да или малыңны кайтарыр, или җәннәткә киргезер, или допустим, үзгә бала бирер, или үзгә. Вот шул сабырлык була. Иманда да безгә сабырлык кирәк. Теләсәк вот хәзер көчкә, нитеп, через зубы, өйрәнеп, нитеп, чтобы киләчәктә безнең отношениялар яхшы булсын. Отношения просто так үзе яхшы була алмый. Просто, ну, була, может, Аллаһ Тәгалә меңнән берсен сайлаган, как в качестве примера халыкка, Аллаһу аль. Но алар да нидер эшли, нидер сөйли, нидер бара, нидер йөри. Пәйгамбәребезнең семьясында да айтмыбыз орушталар, юктыр совсем. Но ниндидер шундый аңгарышмаслык булган. То есть нормально. Единственное, шул аңгарышмаслыкны теге конструктивно решать итәргә. Деструктивно түгел, нидер булды да резки хурладың, сүктең, непристойный сүзләр айттың, грубит иттең, все. Ил өмерлеккә кала. Аннан дуслансаң да все равно елылык каждый раз кәми бара башлый. Чтоб шул булмасын, постоянно аны подпитывать итәргә кирәк. Бер сорау. Сораулар юктыр да. Но шундай мероприятиялар булса, рәхим итеп калмагыз, йөрегез, үзгә төшләрдә дә бакыз, бар компетентный халык YouTube'та да выступать итәләр бик күп. Шул темаларны бакыз и реально ул кирәкле темалар. И реально һәрбер кеше может изменить күп затны, шаныгыз. Бер кеше может изменить виз затны. То есть, если син алыштырсаң, то бик не була. Бик яхшы була, иншаллах. Да, без воскресенье булар. Да, любой мероприятие апалар нәҗиямы, кәзимме, үзгәсеме, без разницы килегез, если бар дәресләр йөрергә кирәк, обязательно. Ну, бу крайне инде кемдер киләлмәсә, пожалуйста. Yok, по-моему. Килергә дә катнашырга. Шул затлар, бәлки йөрүләр Алланың сәбәбе булыр, чтобы семьялар алышыныр. Вот реально шул зат сәбәп может булырга. Иногда кеше өмер буе кемгәдер булыша, и Аллаһ Тәгалә шул булышын катыра үз семьясына. И багасын балаларын бакмаганда, тәрбияләмәгәндә, инде акыллы динне булганнар. Или семьясына бәрәкәт сала. Ул шул була да. Причинасыз просто була алмый. Причина кирәк хотя бы йөрергә, килергә, ул самый иң минимальный. Без бүген Телеграмда канал ачтым. Целый бер подписчигым минеки. Да. Но если мин ачтым Телеграмда, потому что шул этниястан хабыз сөйлибез, бу 3 сәтлек безнеке семинар, анда теге дозированно атербыз. Допустим, бер вопрос, бер ответ. И телим Аллах кушса Рамазанга, давис Рамазанга открытый чат калдырырга, кемниндир вопросы сорарга и ответ Аллах кушса тырышырбыз бирергә. Кыз, малай, әби, бабай, без разницы. Вопросыгызны бирәсез и Аллах кушса җавап аласыз. Тихо гына шу. Ну, анарга кирәк подписываться. Да, ебәрермен. Да, именно шундай и ниде ланнар основной булар ланнар вот такая темалары ничек кая и хатын-кыз семья вот ирләргә күп Аллах кушса ниләребез советларыбыз булар и вообще шул темаларны Аллах кушса освещать итәрбез иншаллах по мере возможности. Яхшы бөтен участникларга Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте булсын, Аллаһ Тәгалә семьяларыбызны сакласын. Семьяларыбызны, я Раббул Алямин, бер-беребезне яратырга, уважать итәргә, ценить итәргә насип итсен.
Хоть нинди возрастта булса да, үләнмәгәннәребезгә яхшы хатыннар бирсен, иргә чыкмаганнарга яхшы ирләр бирсен. Аллаһ Тәала берсебезгә үзенең бәрәкәтен бирсен. Ва саллаллаху аля набiyina Muhammad ва аля алихи ва асхаби аҗмаин.